Менә апаең да йөрмәде, сайланды. Әнә миңа теге гәзитне укытасым килә әле. Ие, давай төшер син, төшер. Менә монда. Да йөрмәде менә әйме. Менә бу чүпрәкләрне төшер, атуда күрмәсләр. Минем җилкә сызлаганын. Юк, миннән зарланганын төшерәсе килгән ие. Зин зарланганын төшерәсе. Ник шулай бит инде. Гомер буе сиңа ярамады бер кеше дә име. Ә йөрисең, хәбер үзең. Шунда. Әнәй, без име? Әйе, сез. Без алай озак йөрмәячәкбез. Менә апайга да әйттем инде кичә. Неужели без генә әйтәм балаларга дөрес тәрбия бирә алмадык инде, әм әйтәм. Бер аның кызлары, Әни, вот именно что дөрес тәрбия биргәнсез, име? Шуңа күрә без э, думаем, ничек дип әйтим инде, о материальном, без һаман монсы булсын, тегесе булсын дип тырышабыз. Ярар, булгачыннан соң аның җегете дә булмый, хатын да булмый, әнә булырсыз материальный кыз белән яшәп. Менә күрәсеңме, иртәдән бирле безгә шулай шундый нотация. Наезжает. Наезжает. Наезжает мама. Әл хәзер теге туйның Туйның...